Бірге біріне қушарға, дұрыс етіп санарға, үйретелер мәктеплерде. Исәніміз қадірлі тамашашылар, бүгін 1 сентябрь білім бәйрәме. Сізді яңа оқиылы білән ихлас көңілден тәбрик итәбез. Саулармысыз, кімдір бұл күні түзімсізлік білән күтә, кімдір жай біткенге моң суана, нешік күнә болса да, жылы матур жайны ұзатып, алтын күзге аяқ басабыз. Һәм барығызны да білім бәйрәме білән құтлап, манзара тапшыруын башлыйбыз. Хуш килдегез, рәхим итегез, кулга тотып белем ачкычын. Я әйдәгез, түргә үтегез. Бүген белем бәйрәме. Авыл тарихларын барлауны дәвам итәбез. Юлыбыз Кукмара районы Улы-Яз авылына булыр. Аш-су остасы Резида Хысайновдан үзенчәлекле рецепт. Бүген грушадан шарлотка пешерербез. Әдилә, бүгін сені де тәбрикләргә мөмкинді, чөнки кызыгыз Нәргизә 1-нче сыйныфка укырга бара. Барысы да әзерме инде? Елдар абый, рәхмәт, бик зур чынлап та дулкынлану хисләре белән без әзерләндек. Форма, костюмнар, дәфтәр, ручкалар алдык, портфельне тутырдык. 1 сентябрьгә алынасы әйберләр исемлеге дә соңгы пункт. Чәчәк бәйрәме алу иде, ансын да кичтән алып куйдык. Бу яктан авыл балалары бәхетлерәк, чөнки чәчәк аларның бакчасында үсә. Хәерле иртә. Ниһаять 1 сентябрь әлеге бәйрәмне балалар да, әти-әниләр дә көтеп алды. Бүген инде иртән балалар кулларына чәчәк бәйрәмнәре, композициялар тотып, мәктәпкә китәчәкләр. Без бүген сезнең белән мәктәпкә барыр өчен балаларга оригиналь композиция ясаячакбыз. Аның өчен бакчада үскән чәчәкләрне дә куя алабыз. Мондый ящиклар кибетләрдә сатыла. Гадәттәгечә зур чәчкә алабыз. Бу безнең көнбагыш чәчәге була. Без аны яфраклардан чистартабыз. Шулай утыртып калдырабыз. Так. Һәр бакчада гладиолус чәчәге үсә. Без аны усул белән кисәбез. Астра гүле дә һәр бакчада үсә. Димәк, бу композицияне менә шундый кашпон булса, өйдә дә сап була. Әйе, әлбәттә, кашпоны да һәр кибетләрдә сатып алып була. Лидия ханым, үзегезнең балаларыгыз мәктәпкә баруына көтеп алдылармы? Әйе, әлбәттә. Бу пандемия белән балалар бик тә санганнар бер-берсен. Шуның өчен 1 сентябрьне көтеп алалар. Хәзер инде без бәйрәм бизәген композициягә беркетәбез. Флористлар, алар бит инде безнең иҗади кешеләр. Һәр вакытта сез эзләнештә, ниндидер яңалыклар кертәсез бәйрәмнәргә. Әлеге матурлыкны сез үзегез ясадыгызмы? Әйе, бу бизәкләрне үзебез алабыз. Без дә бит инде мәктәптә укыдык, без дә элекке укучылар диярбез. Һәм инде менә бу чыпчыкны контурный картадан, оригамидан, атластан ясадык. Бу гади карандашлар, без аларны 2 секатор белән бүлдек тә, ышладык. Һәм инде менә шундый матур бичевка белән бәйләп куйдык. Алар әлбәттә безнең композициябезне мәктәп рухына кертәчәкләр.
әлеге композиция һәрбер укытучының да өстәлен бизәп торачак. Аның өчен укытучыга бер дә ваза эзләп торырга кирәк түгел. Инде укучыларга без яңа уку елында яңа белемнәр, уңышлар телибез. Ата-аналарга һәм укытучыларга түземлек. Чәчәк бәйләмен эшләдек. Инде белем бәйрәменә юл алыйк. Бүген аның тарихын барлап алсак, артык булмастыр. Россия империясы вакытында шәһәр укучылары август ахырында, сентябрь башында, авыл укучылары 1 декабрьдә укуга керешкәннәр, чөнки алар кыр эшләре тамамлангач кына мәктәпкә йөри алган. Білім бәйрәме 1930 елда мәҗбүри білім беру турындагы закон кабул ителгәч кенә барлыкка килә. Тантананың төп мизгеле беренче кыңгырау. Кыңгырау чыңы яңа уку елы башлануны хәбәр итә. Бәйрәм линейкасы. Мәктәп ишек алдында гимназия ансамбльләре чыгыш ясый. Чараның төп геройлары 1 сыйныф укучылары, әллә инде йоклары килүдән, әллә инде бик нык дулкынланудан үзләрен күзәтүче буларак кына бик тыйнак тота. Бүген алар өчен бар да яңа. Өсләрендәге кием дә, режим дә, кагыйдәләр дә, өсләренә төшкән җаваплыкны аңлап бетерми әле алар. Әмма мәктәпкә зур теләк белән килгәннәр, аларның олырак буласылары, тизрәк үсәсләре килә икән. Мәктәптә бик кызык тирәр, бик тә килә күрәсе. Тагын бер ел укчыда ничек кенә түзәсе? Нә белән кыя казы, дисәләр дә укуны. Мәктәпкә барасы килә, көтәбез инде шуны. Күп санлы халык алдында шигырь сөйләүләре каушатса да, балалар югалып калмый. Күзләре белән иң кадерле кешеләрен, әти-әниләрен, әби-бабайларын табып, һәрбер әйткән сүзләрен аларга юллыйлар. Икенче гимназия укучыларын хәрби оркестр тәбрикләде. Балаларга күңел күтәрдек әзрәк. Беренче уку көнне 38 ел элек бетердем мәктәпне. Хәтерлим, форма белән, теге мәктәп формасы белән, чәчәк белән торганны хәтерлим. Укытучылар сөйләгәнне, и мәктәпкә барганны хәтерлим. Дөньядагы иң зур мөгъҗиза ул әлифба китабы. Шуңа да 1 сыйныф укучылары тәүге тапкыр мәктәпкә аяк атлаучы сабыйларга нәкъ менә шушы китапларны бүләк итте. Бу бәйрәм линейкасының иң дулкынландыргыч мизгелләренең берсе иде. Birinci dərskə uzatabız. Birinci adımların yasananların faraq qalıb, şahidlər. Беренче кыңгырау чыңлаган чакта хәтта әти-әниләрнең күзләре дә яшьләнде. Шушы мизгелдән аларның сабыйлары укучы. Хәерле сәгатьтә. Аны Ульян өлкәсендә татар мәгарифенә нигез салучы һәм 90-нчы елларда шәһәр мәктәпләрендә беренчеләрдән булып татар класслары ачу буенча тәүге эшне башлап җибәргәннәрнең берсе диләр. Сүзебез Ульяновск шәһәренең 28-нче мәктәбе директоры, халык мәгарифе отличнигы, Россиянең ат казанган укытучысы Әсхәт Фаизов хакында бара. Бүген ул җитәкли торган мәктәпкә шәһәрдән, өлкәдән генә түгел, тирә күрше төбәкләрдән дә тәҗрибә уртаклашырга киләләр. Сембернең танылган укытучысы һәм ул җитәкли торган мәктәп хакында Рәмис Сафит бәян итәр. Biz Әсхәт абыйның үзе эшли торган мәктәптән ерак булмаган өендә чарашырга булдык. Баланың баласы балдан татлы дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Үз балаларын үскәндә алар белән утырырга, уйнарга вакыты җитеп бетми кебек. Ә хәзер аныклар белән бөтенләй башкача икән ди. 5 аныкның дәвәтисе. Туйдырмыйлар алар. Сагындыралар. Киеп туздырып китсәләрдә әти-әнисе килә дә җыялар инде, алар үзләре дә җыялар. Җәйин бассейнда көйнеп, чумырып мунчага керәләр. Бу гаиләдә гадәт шундый, һәр атна азагында улы, кызы, килене, кияве 5 шунып төп йортка, әти-әни нигезенә җыялар. Кайчандыр 4 кешелек өстәл артына хәзер 10-тән артык кашык тотучы утыра. Безнең өстәлебез зурая бара, без бая барабыз,
Ничек килен килде, тәбез әлемендә юк. Ел сайын безнең балаларыбыз шулай безне. Әсқат абый үзе Мәләкәс районынан авыл егете. Шуңа күрә дә моннан 30 еллар элек Ульяновскига күченеп килгәч, башта фатирда торалар, аннары аерым йортка күченәләр. Мин җирдә эшләргә яратам. Яшь барган саен авылда сагындыра шул ди ул. Авылга кайткысы килә, һәр вакыт сөтики туган, әнияти дигән шикелле үздек без 8 бала безнең семьяда иде. Поэтому туган көннәр әнинең туган көнне әтинең туган булмасалар да инде катабыз бергә шул да шунда авылга катабыз. Әсқат Фәйзев җитәкчелек итүче мәктәп шәһәрдә иң абруйлы һәм иң яхшы белем учакларының берсе. Соңгы елларда монда укырга теләүчеләрнең саны елдан-ел арта бара. Күп кенә ата-аналар балаларын хәтта шәһәрнең башка районнарыннан да биргә китереп укытырга риза. Безнең өчен шунсы да игътибарга лаек. Биредә 1993 елдан бирле татар теле һәм әдәбияты фән буларак укытыла. Балалар безнең беренчедән алып сразу же 11 класска хәтлек әйләнәләр татар телен, атнасына 2 сәгать, менә шул кружковая работа дигән шикеллене, внеурочная деятельность дигәнне. Без аны расписание кертеп, сәгатьләр биреп укытучыга инде аны шулай дәресләр алып барабыз. Сер түгел, бүген күп кенә мәктәп директорлары бердәм дәүләт имтиханнарына һәм югарыдан бирелгән күрсәтмәләргә сылтау итеп, ана телен укытмау өчен һәр төрле сәбәпләр табалар. Теләгән кеше җаен таба, теләмәгән сәбәпләр эзлиләр андыйлар хакында. Мәктәптә татар теле укыту өчен бүтән шартлар да тудырылган, укытучы бар, кабинет җиһазландырылган, дәреслектәр дә җитәрлек. Матур әдәбият һәм уку әсбапларын мәктәп үзе дә сатып ала. Казанда ярдәм итә. Аллага шөкер, безнең андай проблема юк, чтобы это каналларга ничергә безгә бирәләр, даже мне родительләр могут предложить, родительләр да вот бирәләр. Потом үзебез сатып алабыз, яңа китаплар буенча безнең проблемабыз юк. Мәктәптә укучыларның 23%-нан артыгы татар балалары. Ата-аналар һәм балалар үтенече буенча 5 ел элек татар көрәше буенча секциядә оештырып җибәргәннәр. Күп чыккан балаларыбыз бүтән сабантуйларда катнашалар, җиңәләр инде. Во всяком случае, бик тә яхшы эш алып баралар. Мәктәп тәмамлап чыккан укучыларга килгәндә, директор Әсқат Фәйзев аларның һәрберсе турында да горурланып, зоклап сөйли ала. Илмир Низамов безнең ученикыбыз как раз бетерде безнең школны, Казанга китеп бу консерватория күп, менә хәзер опералар яза дигән шикелле. Без действительно аның белән бик горурланабыз. Еллар дәвамында мәктәпне Илмир кебек горурланып сөйләрлек байтак егет һәм кыз тәмамлап чыккан. Аларның барсы турында да мәктәп музеенда бай материал тупланган. Димәк, укытучыларның хезмәте бушка китмәгән. Җәй көттереп кенә килсә дә, көз бер кайчанда соңламый. Без моны хәтта һава торышыннан ук та сизәбез. Синоптиклардан килеп бирешкән төгәл мәгълүматны тыңлыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикада һава торышына салкын атмосфера фронты йогытны ясый башлый. Һәм көзнең беренче көненнән үк һава торышы үзгәрәчәк. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш Бөгелмә Баулы кайда болытлы 29 градуска кадәр җылы. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама Яршаллы Алабугада урыны белән яңгыр булырга мөмкин 26 градус җылы. Төньякта Актаныш, әгәр Менделеевскида яңгырлы 28 градус. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы һава, урыны белән яңгыр, уртача 23 градус җылы. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә 24 градуска кадәр җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук яңгыр булырга мөмкин 25 градус җылы. Августта һава температурасы нормадан 5-7 градуска артык булса, сентябрь иң башыннан ук көз килүен сиздерәчәк. Башкалабыз Казанда аязучан болытлы һава, температура 22 градуска кадәр төшәчәк. Җил көнбатыштан. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 56%. Җирнең магнит кыратыныч. Бүген бездә зур бәйрәм, белем бәйрәме, беренче кыңгырау бәйрәме. Кадерле укучылар, хөрмәтле укытучылар, сезне бәйрәм белән котлыйбыз. Бүгенгә менә шулар. Сау-сәламәт булыгыз. Республика белем учаклары бүген 1 сентябрьдә 490 меңнән артык укучыны каршы алачак. Яңа уку елына белем йортлары әзерме? Мәгариф системасында нинди яңалыклар бар? Булар турында Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин белән әңгәмә корырбыз. Ул бездә кунакта. Илсур Гәрәйш, хәерле көн. Хәерле көн. Исәнмесез. Яңа уку елын нинди яңалыклар белән каршы алабыз?
Хәерле көн исәнмесез. Яңа уку елын яңалыклар безнең бик күп. Иң мөһиме безнең быел 490 меңнән бала мәктәп парталарына утыра. Беренче сыйныфка 55 меңнән артык бала килә. 9-нчы сыйныфларга 41 меңнән артык. Бу безнең өчен бик зур куанычлы саннар. Һәм җәй буе кыштан башлап инде без капиталь ремонт белән шөгыльләндек. 1 сентябрьгә менә бүгенгә безнең бөтен мәктәпләр әзер. Аннан соң 13 мәктәп төзелә, шуның бүген 9-ы ачыла. Булар башта бик куанычлы саннар. Яңалыклар дигәндә әйтергә кирәк, безнең менә 1 сентябрьдән 1 сыйныфларда башлангыч сыйныфтан башлана үзебезнең тарихыбызны өйрәнү. Бу сыйныф сәгатьләрендә булачак инде. Иң мөһим разговор важный дип әйтим инде, иң мөһим вакыйгалар турында сөйләшү өчен һәр атнаны дүшәмбе көнне гомуми сәгатьләр дәресләр башланганчы класс сәгате, сыйныф сәгате булачак. Сыйныф сәгатен безнең сыйныф укытучылары, сыйныф җитәкчеләре, тарих укытучылары, башка укытучылар да үткәрә ала. Аның тематикасы билгеләнгән. Ул бик кызык. Иң мөһиме бу сыйныф сәгатьләренең максаты үзебезнең илебезне, үзебезнең халкыбызны яратырга өйрәтү, патриотлар әзерләү. Ул безнең телгә дә кагыла, ул безнең гореф-гадәткә дә кагыла. Аннан соң гомумән үзеңнең яшәгән җирдә, торган җирдә бөтен матурлыкны күрә белергә өйрәтү. Менә иң мөһиме менә шул безнең бу сыйныф сәгатьләрендә. Аннан соң яңалыклардан Россия һәм Татарстан флагын күтәрү булачак. Дүшәмбе көнне күтәреп, шимбә көнне төшерә торган, аны күтәрүгә һәм шушы флагка якын килү өчен инде безнең балалар, отличниклар, хезмәт алдынгылары дип әйтергә кирәк. Хезмәт алдынгылары дигәндә ул безнең уку алдынгылары була бит инде. Волонтерлар, өлкәннәрне хөрмәт итеп, аларга булышып, алар белән бергә аларга ярдәм итүче балалар, олимпиада җиңүчеләр, гомумән җиңүчеләр үзләренең бөтен булган матурлыкларын, бөтен булган мөмкинлекләрен күрсәткән кешеләр, укучылар, аларга шушы флагны күтәрү мөмкинлеге биреләчәк. Мансур Гәрәевич, демәк, менә бу әлем күтәрү ул инде патриотик тәрбиянең бер өлеше дип аңларга кирәк. Әлбәттә, ул патриотик тәрбиянең бер өлеше, шунсыз булмый. Үзебезнең яшәгән җиребезне, үзебез туган илебезне, аны яратмасаң, аны хөрмәт итмәсәң, аның бөтен авырлыкларын йөрәгең, күңелең аша кичерә алмасаң һәм илнең уңышларына сөенеп яшәмәсәң, бу безнең яшәү түгел. Без инде ничә 30 ел вакыт эчендә менә шушы яңа Россиядә күп кенә әйберләрне үткәрдек үзебез аша. Безнең реформалар да булып торды, яңартылган дәреслектәр дә кайтарылды, стандартлар да кабул ителде. Менә тәрбиягә игътибар әзрәк түбәнәйде, төште. Хәзер менә без аны күтәрергә тиеш, үстерергә тиешбез. Чөнки тәрбиясез, билемле кешеләрдән дә куркыныч кеше юк беренчедән. Әгәр дә белемең булып, тәрбияң булмаса, бу бит әле синең илгә яхшы, илне саклаучы, яклаучы дигән сүз түгел. Аннан соң 1 сентябрьдән безнең яңартылган стандартлар керә. Бу безнең 1 һәм 5 сыйныфларда. Бу стандартларның төп үзенчәлеге шулай ук хәзерге вакытта яшь буынны менә яши белергә өйрәтү. Әлбәттә, сорау турган мөмкин, әмма яши белергә өйрәтмәделәрме дип өйрәттеләр. Әмма ләкин монда инде булган белемнәреңне менә шушы практикада, тормышта куллана белү. Без бит гелә әйтәбез, Финляндия, башка илләрдә, чит илләрдә кулланалар, халыкара тикшерүләр буенча дагы бу шулык мәсьәләне күрсәтә, шулык нәтиҗәләрне күрсәтә. Функциональ грамотность дип әйтгәндә белү, математик яктан грамотлы булу, аннан соң дөньяда булган компетенцияларны белү, булар барысы да шушы стандартларга каралган. Һәм иң мөһиме, яңартылган стандартларда безнең телләргә дә мөнәсәбәт үзгәрә. Безнең бит инде 2018 елны кабул ителгән закон нигезендә мәгариф турындагы законның 11 һәм 14 маддәләрендә язылган туган телләр һәм әдәбият ул безнең уку планнарында мәҗбүри өлешенә кертелгән. Һәм туган телне өйрәнү, үзебезнең әдәбиятыбызны өйрәнү бу мәҗбүри булырга тиеш. Менә бу яңа стандартларда яңадан республикаларның, Россия субъектларының күбрәк инде безгә кагыла, республикалар кагыла, үзләренең дәүләт телләрен өйрәнү мөмкинлеге каралган. Шуңа күрә безнең иш программы булачак. Татар телендә белем бирүче мәктәпләрдә ул безнең татар теле туган тел буларак өйрәнеләчәк. Ул өйрәнелә инде шулай да. Аннан соң рус мәктәпләрендә, рус телендә белем бирүче мәктәпләрдәге
укучы татар балалар өчен шулай ук икенче программа ул туган тел буларак өйрәнеләчәк. Ә менә инде рус мәктәпләрендә татар телен өйрәнергә теләүчеләр өчен монда башка милләтләрдә керә. Алар өчен ул дәүләт тел буларак өйрәнеләчәк. Шуңа күрә бернинди каршылык юк. Шуңа күрә тел мәсьәләләре ул әлбәттә бик четерекле, җиңел мәсьәләләрдән саналмый. Без аны гел тотабыз күз алдында дип әйтик инде. Көн кадагындагы мәсьәлә ул. Мин уйлыйм, быелгысы уку елында да әкренләп без бу проблемаларны хәл итүне дәвам иттербез. Проблема дип атарга кирәкми, безнең телне белү ул проблема түгел. Телне өйрәнмәскә теләмәү проблема. Менә ул проблемаларны без хәл итәргә тиешбез. Моның өчен дәреслектәр бар. Алар расланган, федераль исемлеккә кертелгән, бернинди каршылык, бернинди авырлык юк. Укытучыларыбыз бар, кирәк кенә кирәк. Үзебезнең халкыбызның, мин татар халкы турында әйтәм, телгә булган мөнәсәбәте, аңа булган ихтирамы, игътибары үсеп, тагын да югарылыктага ирешсен иде, без монда ярдәм итәбез. Иң мөһиме гаиләдә башланырга тиеш бу. Илсур Гәрәевич, бүгін бәйрәм көне, белем көне һәм шул уңайдан барлык коллегаларыгызны, мәгариф хезмәткәрләрен тәбрикли аласыз. Хөрмәтле әти-әниләр, укучылар, укытучылар, мәктәп җитәкчеләре, югары уку йортларында хезмәт итүче безнең укытучыларыбыз, хөрмәтле ветераннарыбыз, гомумән үзләренең тормышларын мәгарифкә, балаларны тәрбияләргә, аларны үстерергә, гаиләгә ярдәм итәргә багышланган барлык мәгариф хезмәткәрләре. Мәктәп системасында эшләп, бу инде безнең пешекчеләр дә, идән юучылар да, гомумән мәктәп эчендә көне күреп балаларны, үзләренең мисалларына тәрбияләүчеләр, бөтенебез өчен бу безнең зур бәйрәм. Бүген безнең мәктәпләргә 55 меңнән артык беренче сыйныф укучысы килә. Без аларны каршы алабыз. Алар нарасыйлар рәхәтләнеп, зур өметләр баглап, матур итеп, ашкынып мәктәпләргә киләләр. Аларны укытырга әзер торучы укытучылар, тәрбиячеләр, әлбәттә алар безнең югары әхлакка, тәрбиягә ия булган безнең хезмәткәрләребез. Шуңа күрә яңа уку елында сезгә барыгызга да исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, матур тормыш, аннан соң бер-беребезне аңлап, санлап, матур итеп эшләргә, яшәргә, балаларга тәрбия бирергә, үзебезнең матур, ачык мисалларыбыз белән балаларга орлык салырга, тәрбия орлыгы салырга, билем бирергә насыйп булсын. Барыгызга уңышлар телим, исән сау булыгыз яңа уку елында барыгызга. Амин, шулай булсын. Сезне дә ихлас йөрәктән тәбриклибез һәм уңышлар теләп калабыз. Бездә кунакта Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин булды. Тапшыруны рәссам Вил Шәрәфетдинов турындагы видеоязма белән дәвам иттерербез. Рәсем сәнгать өлкәсендә Вил Шәрәфетдинов билгеле шәхесләрнең берсе. Рәссам булудан тыш, ул гомеренең күп өлешен балаларга белем һәм тәрбия бирүгә багышлаган. Яшел Үзән сәнгать мәктәбендә, аннан Татар гимназиясендә мәктәп укучыларын рәсем ясарга, сәнгатьнең югары төренә якынаерга ярдәм итә. Аның тырыш хезмәте Татарстан Республикасының Каюм Насри исемендәге премиясе белән бәйләнгән. Әти белән әним укытучылар иде, шушы мәктәптә укыттылар алар, бөтен гомерләрен балалар укытуга багышладылар. Мин дә инде менә шул вакыт узу белән Казан художество мәктәбен училищесын укып бетергәч, шушында кайтып, үзебезнең авыл тирәләрендә рәсемгә төшерә идем. Укытырга мине җибәрделәр. Яшел Үзән шәһәренә, сәнгать мәктәбенә, мин шунда эшли идем һәм һәр вакыт монда авылга кайтып, авыл күренешләрен төшереп эшли идем. Инде авыл тыймы сана. Биредә сүз балык бистәсе районы Ямаш авылы турында бара. Киң күңелле рәссам бала чагы яшьлеге үткән туган авылы мәктәбенә зур бүләк ясый. Үзенең 60-тан артык картинасын бүләк итә. Әле моннан тыш мәктәпкә яңа бина төзегәндә аны бизәү эшләрен башкара. Бүген ул ясаган мозаика Ямаш мәктәбе кунакларын каршы ала. Әдибардагы рәсемнәр әле дә яхшы сакланган. Рәссам бүләк иткән картиналардан аерым күргәзмә залы эшләнгән. Биредә нинди генә эшләр, табигать күренешләре, кемнәрнең генә портретлары юк, ләкин иң кадерлесе Ямаш авылы табигате, халкы рәсемнәре. Монда күренеп тора әнә 23-нче сан. Бу әти сугыш ветераны бит инде безнең сугыштан исән сау кайтты.
Tünlerin oturup yazadır idi doklad, mine irtege ola beyrem, şunda dokladda ol çıkış yasay. Klubqa kelip, şularını özün bütünüsün silvi turgan idi indi mine eti benim birinci orunda mine bu ide çürgen indi yılım men hatırlamayım. Eti mektepte işlegen vaqtda enimdegen benim bunda suretlengen yaşıl üzerinde turadır eti, şundan ap qaytıp bundany jirledik indi. Mine şunu uzatganda Gafaravi, anın ipteşi, zamandaşı, mine okup, dağlar okup şulap uzatkan kişi, mine şuşunda suretlengen bu bizden avul kişisi. Ressam Vil Şerefeddinov resimleri yoqti, жылы төсләргә бай. Аларда Ямаш авылының еракта калган үткәне сурәтләнгән. Ressam портретлар белән бер рәттән тарихи картиналарны да зур осталык белән башкара. Мәктәп укытучылары әйтүенчә, алар буенча туган як тарихын өйрәнәләр, рәсем дәресләрендә кулланалар. Мен табиғат içinde туган, шуны күреп үскән булгач, табиғат күренешләренә багышланган әсәрләрем минем күбрәк. Инде әйтергә кирәк, темага язылган әйберләр шул. Табиғат içinde килеп чыга торган мәсәлән, без сугыш елларында үскән минем менә күргәзмәдә сугыш темалары, балаларның тормышы, шуларны чагылдырган күренешләр миңа бик якын булды инде. Шуңа күрә алар халыкка да күренделәр, уңыш казандылар. Вил Шәрәфетдинов бүген дә актив иҗат итә. Яшел Үзән шәһәрендә төрле күргәзмәләр оештыра. Бер генә көндә иҗат итми, кулыма пумала тотмый булдыра алмыйм. Сәнгать минем өчен һәр чак беренче урында ди ул. Бүген мәктәптән я балалар бакчасына кайткан сабыйларны ни белән сыйлыйм икән дип баш ватсагыз, алдагы видео сезнең өчен. Ашу ustaсы Резида Хөсәйнова бүген чәй янына бик тәмле ризык пешерер. Шарлотканы алмадан гына пешереп була дип уйлыйсыз икән, ялгышасыз. Аның грушалы варианты да бер көнне дә битараф калдырмый. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларым. Без бүген сезнең белән бик тәмле ризык әзерләрбез. Менә инде мин бүген грушаны алам, шулай сез аны алма белән әзерләсәгез дә ярый. Безгә бу бәлешне дип әйтим инде, бу бәлешне пешерер өчен ун кирәк була әлбәттә, каймак, йомырка, шикәр кымы, май, камыр күперткече һәм тәмләткечкә ванилин кирәк булыр. Эшебезне иң беренче грушадан башлап җибәрәбез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Грушаның кабыгын чистартабыз, ішін алабыз. Мин плитәне кабызып җибәрдем. Менә табан минем әкрененә кызып тора. Без грушаларыбызны хәзер шакмаклап турыйбыз. Майсыз табада без грушаларыбызны әзрәк пешереп алабыз. Хәзер грушаларны салабыз. 1-3-5 минут biz аларны шулай пешереп алабыз. Грушыбыз шулай әкрененә кызып тора. Без инде камырын әзерлибез. Иң беренче итеп йомырка сатабыз. Һәм инде без аңа ярты чәй кашыгы тоз салабыз. Һәм миксер белән күпертәбез. Шулай йомырканы күперттек. Хәзер инде 1 кашык без шикәр кымы салабыз. Кызып тора әле шулай. Хәзер инде без каймагыбызны салабыз. Шикәр кымы истибез. Һәм әйбәтләп болгатабыз. Майыбызны истибез. Менә грушаларыбыз шулай пеште, әзрәк суынсын дип, без инде табасыннан бушатып куябыз. Онга ванилин истибез. Камыр күперткече салабыз. 1 чәй кашыгы. Онны әйбәтләп болгатабыз. Хәзер әкренләп кенә анабызны әзерләнгән массага истибез. Пергаментны җәеп куйдым. Камырның яртысын хәзер табабызга салабыз.
Хәзер грушыбызны салабыз, камырыбыз өстенә. Һәм инде калган камырны әкрен генә өстенә салабыз. Хәзер безгә он кирәк була, май, без инде өстенә сибәргә валчык ясыйбыз. Шикәр кымы истибез. Һәм он истибез. Һәм әйбәтләп уап валчык ясыйбыз. Әзер валчыкны без хәзер камыр өстенә сибәбез. Шундый тәмле бәлешебезне, пирогыбызны хәзер мичкә куябыз. Мичне 180 градуска кадәр җылытып куйдык. Хәзер инде 30-40 минутка мичкә куябыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһка тапшырдык. Көтәсе генә калды. Бәлешебез әзер булды. Субханалла, менә карагыз әле дусларым. Исләрем. Менә хөрмәтле дусларым, груша кушып пешергән ризыгыбыз әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын. Имин тыныч көннәр телим сезгә. Кубыз, гөслә, думбыра, сұрнай. Татар халкы элегелектән күңел хәләтен шушы уен коралларында уйнап белдергән. Шулай да алар арасында иң популяре курайдыр мөгаен. Аның нинди генә төре юк. Тел курае, камыл, агач, нугай, көпшә, башкорт, татар курайлары. Нугай курае һәм башкорт курае дигәне икесе бер. Моң сандыгы сәхифәсендә Руслан Габитов бүген кайсысына тукталыр икән? Куралардан курай кисеп алып, жанландырам иреп тыдымны. Бары курай аңлар мине, бары курай аңлар сиремне. Исәннәрмесез, хөрмәтле милли тугры тамашачыларыбыз. Бүген яңадан сүз курай турында барыр. Әйе, курай безнең халкыбызның бик борынгы уен коралы, иң яраткан уен коралларының берсе. Халкыбыз курай музыка уен коралаша үзләренең серләрен, шатлыкларын, кайгыларын ирештирә торган булган, мәхәббәт тойгыларын әлбәттә. Инде кемдер әйтмешли, дөньяда курайга охшаган музыка уен коралларында 120 халыктан артык уйный. Күз алдына китерегез, никадәр актуаль ултынлы уен кораллары. Инде сүз булар бүген курай ясаучылар турында, курай осталары. Безнең курай ясаучылар, осталар алар күп түгел, бармак белән санарлык. Ләкин барсын бергә чагыштырганда алганда иң алга киткәне, иң профессиональ курай ясаучыларның берсе ул Гайзетдинов Рафаил абый Гайнетдин улы. Ул Казанда Мирный бистәсендә, Тынычлык бистәсендә яши һәм үзенең курайларын инде ул бик күп еллар ясый. Һәм күпчелек музыкант, профессиональ музыкантлар аның курайларын алалар. Ул гына түгел, музыка мәктәпләре, авылларда, төрле татар яшәгән төбәкләрендә шушы курайны яратып алалар һәм уйныйлар. Әйтәсем килә, инде кайгына барганда да менә без мәсәлән риваят төркеме белән үзебез белән аның курайларын алып барабыз һәм бүләк итәбез төбәктә булган милләттәшләребезгә. Рафаил әфәнде үзенең курайларына махсус шундый бик матур бүләк итә торган тартма ясады. Һәм бөтен булган курайларны, мин әйтәм төрле тональностьны әйтәм, бөтен тональность шушы бер курай тартмасына туплады. Хәзер мин сезгә күрсәтәсем килә. Менә шундый бүләк итә торган тартма. Күрәсезме? Татар курайы дип язылган. Аның эшен ачканда, менә шунда бик матур итеп язылган халкыбызның моңлы
milli xəzinəsi Tatar Qurayı. Mında 16 Quray бар, түрлі юғарылықта, бүтін тональность бар. Біздің профессионал музыкантларға бик оңайлы болашақ мұндай Qurайларда ойнауы. Нендей тональностьта керек, шондай тональностьта ойнарға бола. Әйткенімше, Рафаэль әфәндінің Qurайлары эшләнелгән алюминнан, әйтергә кирәк пищевой алюмин дейбез. Аның зияны юк сәламәтлеккә. Оннан соң балаларга да, зурларга да ул файдалы. Кемнәр уйнарга тели, уйный аласыз. Qurayны қолга алып, дөрес итеп тотырга өйрәнергә дә һәм дә инде сезнең беренче көннәрдән үк төрле мотор килер шыгыр дип ышанып калам. Әйдәгез сездән музыкага күчик. Бездә кунакта бүген профессиональ музыкантлар Гөлнара Ермиева һәм Илнар Сафин. Без үзебезнең халкыбызның бик мотор киен ишетербез. Гөлнара, Илнар, рәхим итегез. Шундый мотор халкыбызның кие таң атканда. Минем инде ышанып каласым килә, безнең милли хәзинәбез, музыка уен коралы Qurayның да яңа таңы булыр дип ышанып каласым килә. Бүгенгә безнең сәхифәбез ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр. Қызық дүния сәхифәсендә Гөлинә белән без бүген көзне каршы алырбыз. Әмма юрганга төренеп, кахва эчеп, китап укып, күңелсезләнеп түгел, ә бәйрәм итеп. Көз бит бәйрәмнәргә шактый бай вакыт. Бездә генә түгел, башка илләрдә дә. Көзне кайда күңелле һәм мавыктыргыч итеп каршы алырга мөмкин? Алдагы минутларда шуны белербез. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Менә инде көзнең дә беренче көненә аяк бастык. Минем өчен 1 сентябрь ул яңа ел фасылы башлануы белем көне генә түгел, ул тормышны яңадан башлау чорыда. Үзгәрәсе, белемгә тартыласы килә башлый. Борынгы Рус дәүләтендә дә шулай уйлаганнар күрәмсең. 1492 елдан яңа елны нәкъ 1 сентябрьдә билгеләп үтә башлаганнар икән. Бу 1700 елга кадәр шулай дәвам иткән. Көз килүен без әле тагын бәрәңге алу белән бәйлибез. Әмма Иран, Hindistan, Marokko илләрендә бу чорда зәгъфран җыю башлана. Бу исемлек бераз умырзаяга охшаган. Аны ит ризыгы пешергәндә дә кушалар, чәйгә дә салып эчәләр. Аннары бу исемлектән буяу да ясыйлар икән. Әйдәгез әле бергәләп Hindistanның Кашмир штатына барып, зәгъфран җыйганны карап кайттык.
Hindistanda көз килүе бер зур бәйрәм белән дә бәйле. Бәлкем инде аңлап та алгансыздыр, сүз Дивали турында бара. Икенче төрле аны әле ут фестивале дип татыйлар. Һәр елны бәйрәм төрле вакытка туры килә. Бу ай календаре белән бәйле. Дивалине Хиндистанның индуизм динендәгеләр билгеләп үтә. Бәйрәмнең асылы Шива тәңресенең Трипурасура иблисен җиңүе һәм яхшылыкны яманлыктан өстен булуын күрсәтү. Җиңү символы утлар. Шуңа да бу көнне Хин халкы май белән янучы кечкенә лампаларны кабыза. Үйләрен начар рухлардан саклар өчен төсле кымнардан бизәкләр, ранголиялар ясый. Ә кичен салют петардалар атыла. Кыскасы, бик күңелле бәйрәм. Кореяда уңыш бәйрәме Чусок дип атала. Ул 11-нче айның 8-нче көненә туры килә. Иртән бакчалардан уңыш җыела, көндез яшелчә, җиләк, җимеш кулланып тәмле сыйлар әзерләнә. Дөге һәм балык пешерелә. Ә кичен бәйрәм табынына туганнар җыелыша. Кытайда көз ай фестивале белән бәйле. Бу бәйрәм шулай ук ай календарына тояны билгеләнә. Көне һәр ел үзгәрә бара. Кайчандыр ул сентябрь башына туры килсә, башка вакытта көзнең урталарында була. Кытай телендә фестиваль Чунцзюцу дип атала. Бу көнне традицион прәннекләр, юабинклар пешерелә. Шәһәр төрле төстәге утлы композицияләр, гирландалар белән бизәлә. Бу күренеш яңа елны хәтерләтә. Бу көнне күк йөзендә тулы ай була. Элекке риваятлар буенча тулы ай гаилә әгъзаларының кушылуы символы. Шуңа күрә кунакка йөрешү, бүләкләр алмашау киң таралган. Biz көзне үз традицияләребез белән башлыйк. Бакчадан уңыш җыйк, мәтрүшкәле чәй пешереп куйык. Җылы свитерлар киеп, көзгә планнар корыйк. Бүгенгә менә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Чәчәкләр тотып кулга без чыктык олы юлга. Бүген 1 сентябрь көне буе телдә шушы җыр булыр ахрысы. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар.
Яңа уку елы һәркемгә шатлык сөенечләр, бары тик 4 һәм 5 билгеләре генә кирәкле гыйлемнәр, тәлашкычлар алып килсен. Мазара тапшыруның икенче өлешен башлыйбыз. Хуш килдегез, рәхим итегез, кулга тотып белем ачкычын. Я, әйдәгез, түргә үтегез. Бүген белем бәйрәме. Авыл тарихларын барлауны дәвам итәбез. Юлыбыз Кукмара районы Улы-Яз авылына булыр. Санкт-Петербургта яшәүче 11 яшьлек Артур Афанасьев илнең иң яшь система администраторы исемен яулаган. Иркутскидагы бер питомник хезмәткәрләре кәҗә бәтин үлемнән коткарган. Бу хакта тулырак дөнья яңалыкларында Алия Сәлимҗанова сөйләр. Санкт-Петербургта яшәүче 11 яшьлек Артур Афанасьев илнең иң яшь система администраторы исемен яулап, милли рекорд куйган. Компьютерлар белән кызыксыну бәләкәй чагыннан ук башланган. Артур 7 яшендә компьютер өчен сәламләү программасы эшли. 1 елдан соң шәһәрнең Академия цифровых технологий мәктәбендә укый башлый. 9 яшендә системное администрирование программасын үзләштерә. 1 ай укыганнан соң мөгаллиме Артурның уңышларын күреп, әнисеннән улыгызга чыннан да 9 яшьме дип кызыксына. Академиядә 3 ел белем алганнан соң вундеркинд шәхси компьютерлар төзәтә башлый. Термопастасын алыштыра, оператив хәтерне чистарта алмаштыра. Россия рекордлар реестры жюрие өчен ул читтә торып эш өстәлен тоташтыру күнекмәләрен күрсәтеп, иң яшь сисадмин исемен яулый. Я планирую поступить в университет. Мин университетка укырга керергә планлаштырам. Аннан соң я программист, я система администраторы булып эшкә урнашырга телим. Моннан тыш Артур WorldSkills Russia һөнәри осталык ярышларында конкурстан тыш катнашып, милли технологик олимпиада призеры исемендә алган. Иркутскидагы К9 питомнигы хезмәткәрләре кәҗә бәтиен үлемнән коткарып калган. Фермер аяклары авыр хәлдә булган хайванны бирегә суярга алып килә. Ләкин питомникта аны дәваларга алыналар. Когда козленок к нам приехал, мы были, мягко говоря, в шоке. Аның хәлен күргәч, башта аптырап калдык. Сабый тормый да, йөрми дә иде, аяклары гомумән тотмый. Кирәкле тикшеренүләр үткәргәннән соң рахит диагнозы куелды. Хайванны дөрес ашатмаганда яисә азыкның сыйфаты начар булганда, мондый авыру килеп чыгарга бик мөмкин. Дәвалау курсы узып, махсус диета буенча ашый башлагач, бәтинең хәле күзгә күренеп яхшырды. Хәзер кәҗә бәтиенең гомеренә бернинде янамый. Ул мөстәкыйль йөри, үлән ашый, үзен әйбәт хис итә ди Ксения Иванова. Дәвалау курслары дәвам итә. Табиблар алга таба хайванның хәле тагын да әйбәтләнер дип өметләнә. Һәр авылның халкы үз авылның исеме, тарихы, әби бабаларының тормышлары нинди булуы белән кызыксына. Авылның табигате алдынгы батыр кешеләре белән горурлана. Кукмара районы Улы-Яз авылы халкы да шундыйлардан. Авыл халкында элек-электән һөнәрчелек бик нык алга китә. Агачтан әйбәт йортлар, абзарлар, мунчалар, мәчетләр, күперләр салганнар. Тимерчелек эше шактый алга киткән. Төрле хезмәт кораллары, көнкүреш әйберләр ясаганнар. Ул яктан авыл халкының бүгендә мактанырлыгы бар. Авылның тарихы һәм бүгенгесе белән якыннанрак танышыйк. Уңган тырыш халык яши Улы-Язда. Йорт җирләренең төзек, таза, урамнарының чиста, тәртиптә булуы үзе бер дәлил. Һөнәрле халык. Шуның нәтиҗәсендә хуҗалыкта да эшләр, йортларында бик күп тирлек асрыйлар, төзелеш белән дә шөгыльләнәләр, йорт җирләрендә матур, төзек, һәрберсендә машиналар. Халык мул тормышта яши, Аллаһка шөкер. Хуҗалыкта инде бүгенге көндә хуҗалык үзе алып бара, үзенең җитештереп саткан продукциясе хисабына яши. Һәм инде хуҗалык кассында акча булгач, һәр вакытта инде үзебезнең картларыбызны уллар көнендә, аннан соң инде сугыш ветераннарын бәйрәмнәрдә үзебезнең эшчеләрне дә бүләкләр белән куандырып була безнең. Аллаһка шөкер. Халык көннәре үзләреннән күп итеп мал асрыйлар, итек басалар, балта эшендә, кала эшендә һөнәрле булгач, югалып калмыйлар. Яхшы сауида яшиләр. Авылда мәктәп, балалар бакчасы, кибетләр, пекарня, мәдәният йорты бар. Республикада беренчеләрдән булып электр көтүчесен булдырганнар. Һәрбер яңалыкны отып калырга тырышабыз, үзләштерергә.
Ул бездән бигрәк халык үзе дәгән актив яши, интернет селтәрендә булмасын, һәрбер яңалыкны эләктереп калырга тырыша инде. Үзенә күрә инде менә бу электропаспорт дип әйтәбез инде. Көтүлекләрдә хәзер 4 авылда да кулланыла. Алар халыкка бик күп җиңеллек китерә дип әйтәсем килә, чөнки инде 3 көтүче көне буе эштән калып инде көтү көткәнче менә шул электропаспортлар ярдәмендә маллар читкә китмичә иркенләп үзләре генә йөриләр дип әйтәм. Булар бүгенгесе, әүткәнгә күз салсак, бу хакта безгә озак еллар авыл советы секретаре булып эшләгән, авыл тарихын барлауда зур өлеш керткән Зөлхәбирә апа Якупова сөйләде. Менә шушында бер елгасы бит. Шушы бер елгасында су авылга кадәр килгән, күп кар күп булган. Улы яз дип сөйләшәләр яннары. Менә монда параллель Науш Норма елгасы бар. Шул Норма табагында ул яз булган, остарак. Шуңа Науш Норма булган аның элекке бер исеме. Революциягә кадәр дә безнең Улыяз авылы Науш Норма Вятка губернасы һәм ул Малмыш иязенә Күкшел волостына кергән. 1811 елда мәсәлән безнең 1819 гасыр бит 93 хуҗалык булган. 1884 елда 255 хуҗалык булган. Шушы Науш Нормада, Улыязда. Ул безнең төп документта хәзер Улыяз булып йөри. Авылга 13-нче гасыр ахыры 14-нче гасыр башларында нигез салынган дигән фаразлар да бар. Элеккеге авыл урыныннан җир сукалаганда көн күреш әйберләре, эш кораллары табылган булган. Бер вакыт радиодан Минтимер Шәймиевның авыл тарихларын үзебезгә язарга кирәк дигәнен ишеттем дә, шул миңа этәргеч булды ди ул. Укытучылар, укучылар авыл халкы ярдәме белән күп материал туплыйлар алар. Зур хезмәтнең уртак тырышлыкның нәтиҗәсе булып, менә шушы китап дөнья күрә. Биредә тупланган мәгълүматларны бер сюжетта гына сөйләп бетерерлек түгел әлбәттә. Хәреф танырга өйрәтүче, белем бирүче генә түгел, әни кебек ягын киңәшче, туры юл күрсәтүче дуста. Ул әлбәттә укытучыларыбыз. Белем көнендә укытучыларны да кунакка чакырмыйча булдыра алмадык. Бездә кунакта Россия һәм Татарстанның мәгариф отличнигы Рәмзия Муллахмәтова. Рәмзия ханым, исәнмесез, бәйрәм белән сезне. Исәнсез, рәхмәт. Рәмзия ханым, педагоглык стажы ничә ел булды инде? 50 ел булды. Быел 51-нче елыма барам инде. Аллага шөкер, зур бәхет, зур сөйүнүч. Кайчан башлаган иде ул, кайсы мәктәптә? Мин үзем Арча районы Яңа Кенәр авылыннан институтны бетергәннән соң шул авылга директор үзе килеп мине алып кайтып китте. Менә шунда мин укыта башладым. Бик юка идем инде, нәфис, кичкенә идем. Егетләр гашык булганнар инде. Мәктәп укучылары гашык булдылар бигрәк тә. Алар бик зур иделәр инде. Хәтта кайберләре абыйларын алып килделәр. Апа, менә минем абыем белән таныш, безнең абыйга кияүгә чыгал дип. Менә шундый хәлләр дә булды. Ә булай мин үземнең хезмәтемне бик яраттым. Чөнки безнең нәселебездә әнием ягыннан 11 укытучы бар хәзерге көндә. Әнием дә яшь вакытта укыткан. Мин үзем, минем әниемнең апасының кызы, аның балалары, абыемның кызлары, гомумән бик күп без. Менә. Мин үзем бик активрак инде. Мин алар турында бик күп хезмәтләр язып, җыеп чыктым инде. Кайсы фәнне укыттыгыз? Мин элек специальностьм буенча мин физик. Һәм бүгенге көндә сез кайда эшлисез? Мин хәзер татар теленә университетка яңадан кирип, аны укып бетереп, бейбәтләп кенә бик яхшы укыдым инде. Һәм менә байтак еллар инде татар теле укытам, әдәбияты. Укучыларымны яратып укытам мин. Мин укытканда менә балалар бит инде эй, татар теле диләр. Мин аларга әйтәм, балалар, сез мине яратасызмы? Яратабыз диләр. Телебезне дә яратыгыз дип әйтәм. Шигырьләр сөйлим, мин үзем әзрәк сызгалыйм инде шунда. Хикәяләремне дә укыйм. Аннан соң җырлап та җибәрәм. Менә шулай иттереп телгә мәхәббәт уятырга тырышам. Ләкин без укытучылар бик тырышабыз инде телне бетермәскә, телне саклап калырга дип, төрле методикалар белән укытабыз. Ләкин олай гына әйтеп булмый бит әле ул. Аның өчен идә әтияни дә сөйләшсен, әтиянең дә хөрмәте булсын. Менә шулай итеп тырышып укытам инде.
Демәк, ничәнче сыйныф укучылары сездә хәзер белем ала? Миндә хәзер 2нче, 3нче, 5нче, 7нче класслар укытам. Мин быел күп сәгатьләр алмадым, чөнки бит инде яшем дә бар. Менә хезмәтемнән аерыла алмаганга күрә килдем инде укытырга да. Рәмзия ханым, менә әдәбиятны укытуда балаларын ничек кызыксындырырга мөмкин? Хәзер бит инде планшет, гаджет фәлән түгән. Менә кулга китапны тотып, кәгазен кыштырдатып укытыр өчен нәрсәләр эшләргә мөмкин? Иң беренче мин былай эшлим. Менә бер әсәрне укыйбыз. Аның шундый балалар бар, руслар име, мин рус төркемнәрендә генә укытам. Сразу тәрҗемә итеп тә баралар. Менә тәрҗемә итәләр. Шуннан соң хәзер теге әсәр битте бит инде, үзек кенә бит инде бу. Алар сорыйлар. Тагын нәрсә булды соң монда? Сөйләгез әле дип. Мин аларга русчалы, татарчалы итеп теге әсәрне сөйләп чыгам. Менә шушылай итеп кызыксындыру уята. Булай яратып укыйлар. Әлбәттә. Укытучыдан тора. Һәм шәкертләрегез бармы менә бүгенге көндә шушында горурланып искә алырлык шушы мәктәптә, бу мәктәптә дип? Ой, бик күп минем укучыларым. Мәсәлән, мин беренче елларны укытканда, минем укучыларым минем хезмәтемне дәвам иттеләр. Һәм университетка татар филологиясына укырга кергән вакытта, ни өчен син татар теле укытучы хезмәтен сайладың дигәндә, сочинение язарга биргәннәр аларга. Алар мине язганнар. Менә безнең Рәмзия апага шуйсыбыз килә, аның хезмәтен дәвам итәсебез килә дип. Бик күп укучыларым минем хезмәтемне дәвам иттеләр. Мин аның белән бик горурланам. Бик рәхмәтле. Үзегезнең балаларыгыз? Үземнең 2 кызым да татар теле укытучылары. Менә бит. Шул 11 укучы, 11 туганым арасында алар да бар инде. Аңлашылды. Менә моннан да зур бәхет була алмый торгандыр инде. Мөгаллимә. Үзегезне ихлас күңелдән тәбрик итәбез, коллегаларыгызны котларга шулай мөмкинлек бар. Мин үзем белән бергә эшләгән барлык укытучыларны да 1 сентябрь белән котлыйм. Аларга җан тынычлыгы, хезмәтләрендә авырлык килмичә генә матур итеп эшләргә язсын. Һәм үземнең туганнарымны да, укытучылар бит инде, алар да шулай ук 1 сентябрь белән котлыйм. Һәрберсе бәхетле булсыннар, хезмәтләрендә бәхет тапсыннар. Җан тынычлыгы белән матур итеп эшләргә язсын. Амин, иншалла. Моннан да матур итеп әйтеп булмастыр да. Амин, шулай булсын. Бездә кунакта Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының мәгариф отличнигы Рәмзия Муллахмәтова булды. Сезнең белән саубулашып, инде тапшыруыбызны дәвам итәбез. Мәктәпкә яисә балалар бакчасына баручы балаларның әти-әниләре балаларны әлеге чарага алдан ук әзерләргә тиешләр, чөнки ул бала өчен бик зур стресс. Балалар бакчасында бала яңа кешеләр белән аралаша, яңа кагыйдәләр үзләштерә. Җәмгыятьтә әнидән башка яшәргә өйрәнә. Шунлыктан беренче 2 атнасында күз яшьләре, киреләнүләр шактый булачак. Бу нормаль күренеш. Бала күз яшьләрен куркынычсыз булган җирдә генә түгә ала. Һәм ул балалар бакчасында күз яшьләрен шулай түгә алса, җылый алса рәхәтләнеп. Димәк, аның өчен менә шул балалар бакчасы куркынычсыз бер җир дип тоела башлый. Ул аңа ияләшә башлый шулай иттереп ул җиргә. Һәм әлбәттә инде өйгә кайтып, бала бөтен теге стрессларын туплап бара инде балалар бакчасында күп чактан да аларны күрсәтә алмый. Һәм өйгә кайтып җылый башлый бала. Җылый да җылый, тәрбиячеләр күп чакта әйтә, "Абау бездә бик матур гына торды, бик тыныч гына торды бит балалар бакчасында, бик әдәпле генә торды. Ата-ана инде монда шакката, нәрсә булды бу? Нишләп безгә килеп шулай җылый икән бу бала?" Бала җылый, чөнки аның стресслары тупланып барган. Менә бу көн дәверендә. Һәм ул өйгә кайтып, ниһаять, шушы куркынычсыз бер җирдә, җылы бер җирдә, якыннары арасында бу стрессны шулай чыгара ала. Җәйге еллардан соң мәктәпкә бару да бик авыр. Организм өчен бу стресс. Җәй бераз бузылган режимны мәктәп алдыннан торгызырга кирәк булачак. Балага режим кирәк. Чөнки бала менә ничек каникул вакытында, ул бит инде гадәттә соң ята, соң тора. Менә шуңа күрә әкренләп мәктәп алдыннан баланы әзерләргә кирәк. Шушы һәр көнне берәр 10-15 минутка булса да иртәрәк яткызырга кирәк, иртәрәк торгызырга кирәк баланы. Аңа теге 1 сентябрь көнне стресс булмасын өчен, димме?
Бу көн балалар өчен стресс түгел бәйрәм булсын өчен балада кызыксыну уятырга кирәк. Мотивациядә зур роль уйный. Баланы мәктәп белән алдан таныштыру, берәр экскурсия оештыру, укытучысы белән таныштыру, баланың менә сәламәтлеген карау. Монда тагын менә нейропсихологка да киңәш итерим барып кайтырга. Чөнки нейропсихолог ул баш мие белән кулларның, башка әгъзаларның элемтәсен карый. Чөнки менә бала язганда да, анда бит күпме әйберне аны күз алдында игътибарда тотырга тиеш ул. Ул менә кулын ничек тота, ничек иттереп, туры иттереп язырга кирәк, гәүдәсен ничек тотырга кирәк. Ата-аналар балаларына булышырга тиеш. Теләсә нинди адаптация ярдәм сорый. Беренче курска кергән студент та югалып калырга мөмкин. Яңа эшкә урнашкач та кешегә ярдәм кирәк. Монда сүз бала турында бара. Аңа ярдәм кирәк, аеруча башлангыч классларда. Дары үләннәре белән дәвалану традицион булмаган медицина дип саналса да, күп кенә җимешләр һәм үсемлекләр дару буларак танылган һәм рәсми медицинада актив кулланыла. Мәсәлән, кайын кәүсәсенә ябышып үскән күп еллык паразит гөмбә, аны икенче төрле чага дип тә атыйлар. Минераль тузларга, биологик актив маддәләр һәм органик кислоталарга бай. Медицинада аның нигезендә дарулар җитештерәләр. Аның файдалы үзлекләре турында алдагы видеозмада. Син гөмбәме, син мүкме, кімсің син чага? Әйдәгез бергә белик. Чага ул күбрәк кайын агачында үсә торган паразит гөмбә. Катнаш урманнарда яшь очрый. Аның гиф дип атала торган җепселәре агачка үтеп керә. Алар аша агачның туклыклы маддәләрен һәм суын үзләренә туплый. Ахыр чиктә агач үлә. Чага бик файдалы гөмбә дип әйтергә кирәк, чөнки ул үзендә бик күп витаминнар һәм минераллар саклый. Анда шул ук, мәсәлән, магний да бар, тимер дә бар, калий да бар, Б группасы витаминнары да бар. Шуның өчен без аны үзебездә яратып кулланабыз. Без аны профилактика итеп эчәбез. Балаларга бирмибез, чөнки кичкенә балаларга ярамый. Бик бай химик составка ия булу сәбәпле чаганың файдасы бик зур һәм куллану спектрда шактый киң. Эндокрин системасын яхшырту, кан составындагы шикәрне киметү өчен кулланалар. Анардагы полифенол дигән матдә кешенең күзәнәкләрен картаюдан да саклый икән. Диетолог Джоан Уошберн чаганы еш кына кара алтын дип атый. Чаганы ел дәвамында җыярга була, әмма иң кулай вакыт көз айлары. Витаминнары бу чакта шактый күп була. Шуны да истә тотыгыз. Гөмбәләр һәм үләннәр белән дәвалана башлаганчы табиб белән киңәшләшергә кирәк. Ул менә шундый була инде. Менә шундый кара яки шундый көрән төслерәк. Монда безнең чага, без моны болта белән урманга барып, ирем белән шулай иттереп кисеп алып кайттык. Монысы инде кофемолкадан чыгарткан. Чага турында ике кызыклы факт. Беренчесе, чага бик озак үсә торган гөмбә. Уртача зурлыкта үсү өчен анарга 10 ел кирәк. Икенче факт. Финляндиядә чаганы кахвә урынына эчәләр. Кай чакта аларны икесен бергә дә кушып эчәләр икән. Чага эчемлекнең ачысын киметә дип саныйлар финнар. Чагадан чәй ясарга була һәм шулай коктейль дә ясап була икән. Әйдәгез бергә ясыйбыз. Моның өчен бер банан, кофемолка аша чыгарылган чага һәм кайнар су кирәк булачак. Килеп чыккан коктейльне стаканга салабыз. Безнең коктейль икенче төрле латте дип әйтергә була. Әзер инде, куып карагыз. Бик тәмле, татлы һәм үзенчәлекле тәме бар. Дуслар, моны сездә авыз итеп карагыз әле. Халык сынамышы буенча, әгәр көз көне кайын яфраклары ұшыннан саргая башласа, яз иртә, астан саргая башласа, соң килер дигән. Димәк, бүгеннән күзәтә башлыйбыз. Әлегә синоптикларда алынган объектив мәгълүмат.
Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикада һава торышына салкын атмосфера фронты йогытны ясый башлый. Һәм көзнең беренче көненнән үк һава торышы үзгәрәчәк. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш Бөгелмә Баулы кайда болытлы 29 градуска кадәр җылы. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама Яршаллы Алабугада урыны белән яңгыр булырга мөмкин 26 градус җылы. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе Менделеевскида яңгырлы 28 градус. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы һава, урыны белән яңгыр, уртача 23 градус җылы. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә 24 градуска кадәр җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук яңгыр булырга мөмкин 25 градус җылы. Августта һава температурасы нормадан 5-7 градуска артык булса, сентябрь иң башыннан ук көз килүен сиздерәчәк. Башкалабыз Казанда аязучан болытлы һава, температура 22 градуска кадәр төшәчәк. Җил көнбатыштан. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 56%. Җирнең магнит кыратыныч. Бүген бездә зур бәйрәм, белем бәйрәме, беренче кыңгырау бәйрәме. Кадерле укучылар, хөрмәтле укытучылар, сезне бәйрәм белән котлыйбыз. Бүгенгә менә шулар. Сау-сәламәт булыгыз. Бүген 1 сентябрь белем көне һәм бездә кунакта яшь укытучы Изидә Саттарова. Изидә, исәнмесез? Хәерле. Бәйрәм белән тәбриклибез сезне. Ни өчен укытучы һөнәрен сайларга булдыгыз? Мин инде кичкенәдән укытучы һөнәре миңа бик кызык. Минем әнием дә укытучы һәм ул менә дәфтәрләр тикшергәндә, хәтта анардан сорый иде, менә мин дә тикшереп алыйм әле дип. Хәтта инде мәктәптән кайтуга минем уенчыкларымны утырта идем дә тезеп, һәм үзем укытучы шикелле аларны укыта идем. Бәлки менә әнидән кызыгып, яки нәселдән дә килгәндер инде ул миңа. Арча педучилищесын тәмамлагансыз, менә анда барырга ничек хәл кылдыгыз? Мин мәктәптә укыганда да инде интернет шелтәләреннән шушы Арча педагогиятен карап бара идем. Һәм инде җәй көне документларны биргәндә, мин шушы көллияткә гашыйк булдым. Андагы мөмкинчелекләр бик күп. Һәм инде мин Арча педагогиятенә бик рәхмәтлемен. Ул менә мине олы тормышка өйрәтте дип әйтә алам мин. Һәм сезнең хезмәт юлыгыз кайдан, нинди мәктәптән, нинди укучылардан башланачак? Мин бүгенге көндә Казан шәһәре күп профильле 188-нче лицейда башлангыч сыйныф укытучысы булып эшлим. Дулкынланасызмы? Дулкынлану хисе бар инде улайы, ләкин эшләргә инде. Балалар белән таныштыгызмы? Балалар белән әзерәк генә күрдем, күбесе белән танышмадым. Менә Алла бирсә, беренче күрешкә дип торам инде. Киңәш бирердәй остазларыгызны кем дип атар идегез, менә әнигездән тыш? Тагын кемнәр икән ул? Иң беренче чиратта мине укыткан укытучыларым. Менә минем беренче укытучым Зиганшина Гөлназ Госмановна, һәм инде класс җитәкчем Набирина Лилия Гадел кызы. Менә алардан күреп, мин бит инде мәктәптә укып, алардан күреп үрнәк алдым. Һәм инде әнием. Әлбәттә. Әлбәттә. Бүгенге күңелегездә менә ниндирәк фикерләр бар, менә булайрак укытырмын, тегеләйрәк эшләрмен дип, менә шулай ниндидер уй, план, фаразлар бардыр бит инде? Минем уйларым балаларны менә традицион рәвештә генә түгел, менә кирдең укыттың. Аларны менә төрле методика белән, төрле менә кызыксындырулар белән, сәяхәткә бару менә шулайрак, дәресне шулай тизеп, аларга кызык булырлык иттереп, тизермен дип уйлап торам. Үзегез кайсы фәнне аеруча яратып укыдыгыз мәктәптә? Табигать белемен. Демәк, сезгә географ, биолог һөнәре якынрак булырга тиеш. Бүгенге көн укытучыларыннан менә без еш кына ишетәбез, хәзерге балалар элеккеге балалар кебек түгел, артык шок, артык гиперактив. Гиперактив диләр. Менә сезне куркытмыймы мондый фикерләр? Фаразлар.
Бик куркытмый, чөнки мин әзер аларга, чөнки безнең менә Арча педагогиятендә практикада булды. Без атна сайын дәрескә бара идек мәктәпкә. Һәм анда төрле балаларга очрады, төрле хәлләр белән очрашырга булды инде. Һәм мин әзер аңа. Димәк, сез бүген ничә баланы каршы алачаксыз? 26 алда берсе. Илзидә, инде бары тик уңышлар гына теләп калабыз сезгә. Шушы хезмәт юлыгыз озын, дәвамлы булсын. Рәхмәт, бик зур. Теләк чыгышлары һәм сабырлык. Рәхмәт, бик зур. Бездә кунакта яшь укытучы Илзидә Саттарова булды. Без тапшыруны дәвам итәбез. Бәйрәм линейкасы. Мәктәп ишек алдында гимназия ансамбльләре чыгыш ясый. Чараның төп геройлары беренче сыйныф укучылары, әллә инде йоклары килүдән, әллә инде бик нык дулкынланудан үзләрен күзәтүче буларак кына бик тыйнак тота. Бүген алар өчен бар да яңа. Өсләрендәге кием дә, режим да, кагыйдәләр дә, өсләренә төшкән җаваплыкны аңлап бетерми әле алар. Әмма мәктәпкә зур теләк белән килгәннәр, аларның олырак буласылары, тизрәк үсәселәре килә икән. Мәктәптә бик кызык тирәр, бик тә килә күрәсе. Тагын бер ел бакчада ничек кенә түзәсе? Миңа белән кыек азы, дисәләр дә укуны. Мәктәпкә барасы килә, көтәбез инде шуны. Күп санлы халык алдында шигырь сөйләүләре каушатса да, балалар югалып калмый. Күзләре белән иң кадерле кешеләрен, әти-әниләрен, әби-бабайларын табып, һәрбер әйткән сүзләрен аларга юллыйлар. Икенче гимназия укучыларын хәрби оркестр тәбрикләде. Балаларга күңел күтәрдек әзрәк. Беренче уку көнне 38 ел элек бетердем мәктәпне. Хәтерлим, форма белән, теге мәктәп формасы белән, чәчәк белән торганны хәтерлим. Укытучылар сөйләгәнне, и мәктәпкә барганны хәтерлим. Дөньядагы иң зур мөгъҗиза ул әлифба китабы. Шуңа да 11нче сыйныф укучылары тәүге тапкыр мәктәпкә аяк атлаучы сабыйларга нәкъ менә шушы китапларны бүләк итте. Бу бәйрәм линейкасының иң дулкынландыргыч мизгелләренең берсе иде. Беренче дәрескә узатабыз. Беренче адымнарын ясаганнарын карап калыйк, шаһитлар. Беренче кыңгырау чыңлаган чакта хәтта әти-әниләрнең күзләре дә яшьләнде. Шушы мизгелдән аларның сабыйлары укучы. Хәерле сәгатьтә. Әдилә, бүген сине дә тәбрикләргә мөмкиндер, чөнки кызыгыз Нәргизә беренче сыйныфка укырга бара. Барысы да әзерме инде? Елдар абый, рәхмәт, бик зур, чынлап та дулкынлану хисләре белән без әзерләндек. Форма, костюмнар, дәфтәр, ручкалар алдык, портфельне тутырдык. 1 сентябрьгә алынасы әйберләр исемлеге дә соңгы пункт. Чәчәк бәйрәме алуы да ансын да кичтән алып куйдык. Бу яктан авыл балалары бәхетлерәк, чөнки чәчәк аларның бакчасында үсә. Хәерле иртә. Ниһаять 1 сентябрь әлеге бәйрәмне балалар да, әти-әниләр дә көтеп алды. Бүген инде иртән балалар кулларына чәчәк бәйрәмнәре, композициялар тотып, мәктәпкә китәчәкләр. Без бүген сезнең белән мәктәпкә барыр өчен балаларга оригиналь композиция ясаячакбыз. Аның өчен бакчада үскән чәчәкләрне дә куя алабыз. Мондый ящиклар кибетләрдә сатыла. Гадәттәгечә зур чәчкә алабыз. Бу безнең көнбагыш чәчәге була. Без аны яфраклардан чистартабыз. Шулай утыртып калдырабыз. Һәр бакчада гладиолус чәчәге үсә. Без аны усул белән кисәбез.
Астра гүлі де һәр бақшада үсә. Демәк, бу композицияны менә шундый кашпон булса, өйдә дә сап була. Әйе, әлбәттә, кашпоны да һәр кибетләрдә сатып алып була. Лилия ханым, үзегезнең балаларыгыз мәктәпкә баруына көтеп алдылармы? Әйе, әлбәттә. Бу пандемия белән балалар бик тә сагынганнар бер-берсен. Шуның өчен 1 сентябрьне көтеп алалар. Хәзер инде без бәйрәм бизәген композицияга беркетәбез. Флористлар, алар бит инде безнең иҗади кешеләр, һәр вакытта сез эзләнештә, ниндидер яңалыклар кертәсез бәйрәмнәргә. Әлеге матурлыкны сез үзегез ясадыгызмы? Әйе, бу бизәкләрне үзебез алабыз. Без дә бит инде мәктәптә укыдык, без дә элекке укучылар диярбез. Һәм инде менә бу чыпчыкны контурный картадан, оригамидан, атластан ясадык. Бу гади карандашлар, без аларны 2 секатор белән бүлдек тә, ышладык. Һәм инде менә шундый матур бичевка белән бәйләп куйдык. Алар әлбәттә безнең композициябезне мәктәп рухына кертәчәкләр. Әлеге композиция һәрбер укытучының да өстәлен бизәп торачак. Аның өчен укытучыга бер дә ваза эзләп торырга кирәк түгел. Инде укучыларга без яңа уку елында яңа белемнәр, уңышлар телибез. Ата-аналарга һәм укытучыларга түземлек. Шулай итеп, Манзара тапшыруның 1 сентябрь чыгарылышы ахырына якынлашты. 2 сентябрь җомга көнне тапшыруда ниләр карарга мөмкин булачак, ал хәбәргә күз салыйк. Җомга вагазында уңышлы гаилә құру, бер-береңне кадерләп, хөрмәтләп яшәү хикмәтләренә төшенербез. Ярдәм мәчете имамы Раил хәзрәт Әхмәтов нәсихәтләрен ишетерсез. Үләннәр җыюның үз вакыты була. Кайсы кайчан җыела, нинди таләпләр үтәрелергә тиеш, ничек киптерелә. Табигать шифаханәсеннән сихәт алабыз. Теләчедә район халкы өчен республика көне уңайнан зур бәйрәм үткәргәннәр. Аның кызыклы мизгелләренә дә бергәләп күз салырбыз. Уку ансатыш түгел. Юкка аны энә белән куй казуга тиңләмиләр шул. Барлык укучыларга һәм аларның әтиәниләренә яңа уку елында сабырлык, уңышлар һәм максатчанлык телибез. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышы тәмамланып килә. Сезнең белән безнең иҗат төркеме һәм алып баручылар Әдилә Сәфәрова белән Илдар Кыямов булды. Исән-имин булыгыз.